Қауымығыз қайырлы сағатта мұқтары милләттәштар эфирда башқұрттар тапшырылы. Программаны әдірләусі жади түркім исіменен студиялahыды Рафиға Ахмәчин сәлемлей. Башта темалар турында қытқасы. Метрика қағазлары бойынша милләті башқұрт деп язылған. Архивта эшленген материал міне бұл. Ревизияларда язылған. Менің әтейім Ярулла да башқұрт деп язылған. Шәжәрәләр бойынша тарих тергеделә. Ана шул сайырды, әле шул сыртқан продукция, хәзер мен менә оқынам, Хатадан хатып алалар. Бездә эшләнмәй. Олы тарихлауылдың бүгінгі язмышы. Олыларға урын бар, яшьтәр килә, аларның гайла балалар, кызлар килә, нидән шул дингә ылкан кызлар. Күңелдәргә иман кайта. Граф Лев Николаевич Толстойдың баяғы балалары, кызлары зур теләк менән башкорт кызларыннан сыгып, сәхрәгә аралашкандар. Хамар өлкәһе Мұратша авылынан язма. Ағас тамыры ерүте, әдәм тамыры елүте. Халық ижады үдәгі тарафынан ойыштырылған 7-сі Республика шәжәрә байрамы бұйыл Қырмызқалы районында ұзғарылды. Ол данлықлы мәғрифәтсілер білдәлі әдәбиет һәм сәнгать эшмәкәрләренең шәжәрәләрен өйрәнүгә арналды. Үдәк майданда халкыбызның борынгы яшәеше, кәсеп шөгыле һәм гырыф гадәттәре белән таныштыручы Кырмыскалы, Баймак, Аскын, Гафури, Мәсетле, Әлшәй һәм Тәтешле районнары тирмәләре төзелгән. Һәр береһе кунактарда йырмың, милли аш-һу менән каршыланы, нәҫел шәҗәрәһе менән таныштырды. Рәхим итегез, кунактар. Катнашучылар бик яхшы әзерләнгән дип әйтергә мөмкин инде. Һәр береһе бана ентекләп, моторлап шәҗәрләрен төзегәннәр. Уларны төзегәндә күптәре бөтәһе дип әйтерлек инде. Архив документларын файдалангандар. Бана уларның шәҗәрләренең караганда ул күренеп тора инде. Күптәре шулай ук архив документларын күрсәтмәләрен моны үзләре алып килгәннәр. Күренекле башкорт язучысы, журналист һәм дәүләт эшмәкәре Имай Насыри үзенең әҫәрҙәрендә ата-бабалары тураһында йәйләүҙәргә сығып яшәгән мең башкорттары дип яза. Әммә һуңғы йылдарда кайһы бер белешмә сығанаҡтарда уны татар язучыһы дип күрһәткән осраҡтар бар. Шәжәрәләр хаҡ тарихты асып һала. Имай Насыриның тамырларын өйрәнүне үземнең бурычым итеп ҡуйҙым. Һәм ничек үземнең ҡәрҙәш икәнемне беләсем бик килгәнгә күрә, менә хәзер белдем инде. Менә Ярулла балалары. Алар ғаиләдә 4 бала булганнар, 3 ҡыз туғаны. Һәм Имай Насыри 98 елда туған. 1937 елның репрессия ҡорбаны бит инде. Метрика қағазлары бойынша милләті башқұрт деп язылған. Архивта эшленген материал менә бұл. Ревизияларда язылған. Менің әтейім Ярулла да башқұрт деп язылған. Клара Тукаева шәжәрә өйрәнүҙә ғаилә ҡомартҡыларын оҫта ҡулланыусы номинацияһына лайыҡ булды. Ул әлеге ваҡытта Әлшәй районының Уразмәт ауылы халҡына шәжәрә төҙөүҙә ярҙам итә. Шәжәрә байрамының тәүге турҙары республиканың ҡала һәм райондарында үткәрелә. Йыл дауамында баһалама ағзалары һәр шәжәрәне ентекләп өйрәнеп ҡарар сығара. Ҡырмыҫҡалы районына конкурстың һуңғы бәйгеһенә 12 билдәле мәғрифәтсенең варифтары йыйылды. Бигерәк тә бана Ҡырмыҫҡалы районының Өмөтбаевтар шәжәрәһен иғтибарға лайыҡ дип әйтергә була инде. Сөнки бана улар үҙҙәренең нәҫелдәрен хатта Ырымбур өлкәһенән барып табып, уларҙы үҙҙәренең шәжәрәһенә өҫтәп ҡуйғандар инде. Баларҙы уларҙың әйтеүенсә инде тағы ла ошо архив документтары раҫлай инде. Тәтешле районынан Ғали Соҡоройҙың вариҫы Венера Ғилемшин шәжәрә тарихын ентекле өйрәнеүсе дип билдәләнде. Ғали Соҡорой үҙенең нәҫеле турында, үҙе турында Ғали Нәзимдәр дигән ҡулъязма әҫәрендә без урман башҡорттары, безнең төп эшебез урман әрсеп, кишәнлек, игенлек эшләү ди. Ғали Соҡоройҙың варифтары бөгөн Пермь крайында, Ҡаҙанда, Екатеринбургта бик күп. Венер Ғилемшин шәжәрә төҙөү өсөн 12 районда йөрөп сыҡҡан. Һеҙгә һәйбәт мираҫ ҡалған инде Мөхәммәт Ғали Кейковтан. Уже шәжәрәгә әҙер, просто сверяйтергә, тикшергә. Шәжәрә байрамында данлыҡлы мәғрифәтселәр Мөхәммәт Сәлим Өмөтбаев, Ғали Соҡорой, Хөснияр, Мәжит Ғафури, Шәйәхмәт Сибай, Мөхтәр Сәғитов, Имай Насыри һәм башҡа шәхестәрҙең варифтары нәҫел шәжәрәһе менән таныштырҙы. Төп талап шәжәрәнең архив документтарына нигеҙләнгән булыуы. Әлбиттә, һәр бер шәжәрәне шулай уҡ етешһеҙлектәрен табырға мөмкин инде. Ҡайһы берҙәре бына бик ентекле
һәйбәт төзелгән. Мәсәлән, менә Гали Сокоройдың шәҗәрәһе. Кызганычка каршы, улар менә бөтә ошо шәҗәрәләренә куелган исем фамилияларның бөтәһен дә архив документлары менән раслай алмыйлар инде. Әле эшләйһе эшләре байтак кына. Шулай ук Аскан районының килтерелгән шәҗәрәнең менә бик тә һәйбәт төзелгән инде. Хусниер Кортаевыз, onun bu şiirlerini taptık başka şiiriyet antologiyasında hem ondan üzerimizde devam edip onu bildik ulup mağrifetçi, şair, sufisi, bulgan mersiyeler, metkiyeler, yazıp kaldırgan. Әлеге vakitte biz onun bir güne kul yazmayı tabaldık. İnstitut Yazık ve Literatürü de bize yardım ederlerinde meslekte doğru biriге. Рух бердәмлек туганлык байрамына әйләнгән Шәҗәрә байрамы район мәдәният һараенда дәвам итте. Сараны асып Башкортстанның мәдәният министры Әминә Шафикова Шәҗәрә байрамының әһәмияте баһалап беткеһез тине. 7нче республика Шәҗәрә байрамының еңүчесе дип Мөхәммәд Сәлим Өмметбаев нәселиебен тергеҙеүсе Газимьян Ибраһимов билдәләнде. Алар 1764 елда безнең авылдан 50 гаилә күчеп киткән булган. 50 гаилә тигәстә һәр бер 2 яшьләр һәм балалары булган иде. Шуның авыллар барлыгында 10 авыл барлыкка килгән. Юлда Бахтияр, Актияр, Итәгилде, Котош, менә бишә бадалык ягында бишә Һуңгы елдарда башкорт шәҗәрәләре өлгөһендә республикала яшәгән башка милләт вәкилләре лә шәҗәрә өйрәнүгә ихлас тотынды. Республика шәҗәрә байрамында улар да билдәләнде. Белорет районы биләмәләренең күбелеше элек Катай волосына караган. Шулай ук унда Тамьян, Күбәләк һәм Кыпсак кабиле авылдары бар. Бакый, Харалы, Нуруш, Карагай, Өмметбай авылдары халкы тамырлары менән 27 буындан торган Кыпсак шәҗәрәһенә тоташа. Киләһе язмабыз Кыпсак кабилеһенең Гәрәй Кыпсак нәселләре яшәгән Өмметбай авылынан әзерләнде. Өмметбай авылы элекке административ бүленеш буенча Өфө губернаһы Стәрлетамак өязе Гәрәй Кыпсак болысына ингән. Был факт үзе үк борынгы замандагы башкорт кабиләләренең статусы, әһәмияте турында һөйләй. Уларның район үзәге бүгенге Ишембай районы Макар авылында була. Авыл айырып сыккан Бакый авылынан. Иң тәү айырылган Харала авылы. Нуруш авылы. Шунар бер Өмметбай яйлап монда 18 Eyle kişi kusip kile şu avula. Şuna Karagay avula. Bakıdan sıkkanlar biz. Bana şu kire Kıpsak arığı. Был як халкының көнитмеше ер табигать шартларына бәйле. Халык борындан тик малсылык белән шөгыльләнгән. Совет заманында колхоздар оештырып иген үстереп карагандар. Ашлык өлгермәгәс урман хуҗалыгы эшләре оештырылган. Егәделә районының 5 урман хуҗалыгының береһе Өмметбайда уның бер артеле эшләгән. Бар халык урман эшендә булган. Безнең халык 5 яшьләр шул сайырда эшләрләр. Монда Карагай агасы шул тип куй ине. Шунар иң алдыгы безнең участка булды. Комсомол участка дип йөрттеләр безнең монда авылда. Участкалар күп бит инде. Һәм дә сол контора үзендә булды. Аңа мискә эшләй торганнар агастан бондырлар. Мискә агастан. Адактан тимер мискәләр сыга башланы. Шуңа ул мискәләрдә урман тавитендә үзен йөртләр сайыялар. Сайы үсе булды. Сайыр тутыралар да ат белән ташыйлар. Менә погрузка булды, тарыла, дигәзлә булды. Станцияга ванга тә алып китә торганлар. Ана шул сайырда хәзер шул сыккан продукция хәзер мин менә укынам Кытайдан хатып алалар. Бездә эшләнмәй. 20нче буаттың 30нчы елдарына тиклем был як башкортлары Егәде суен иретү заводында эшләй. Суенды Елмәрдәк тавы аша ат менән Куйлы Тамак пристанена ташыгандар. Бөек Ватан һугышы елдарында Белорет заводы мейестәре өчен күмер яндыргандар. Егәде урман хуҗалыгы бик көчле булган. Ылау эше өчен генә 700 йөк аты тотынылган. Эшәйләр хуш атында утын кырсыгылы. Карталар гына без беләкә сине конларына инде бишу. Утын кыркы веренләргә. Ана ыспала абзылар. Шунамак үстәшләннәр. Яй бу лишрага бишән саптылар. 5 хатыннар эшләне. Ирләр
Знай утын менен. Утын кырсалар. Белорет районында берәр генә кеше яшәгән авылдар да бар. Өметбайда барлыгы 37 кеше итеп тора. Ә даими яшәүчеләр унан азрак. Якташлары Садик Янбаевка зур өмет багылай. Ул крестьян фермер хуҗалыгы оештырып, йылкы үрсетә башлаган. Киләсәктә таза тукымлы башкорт арттарын арттырмакчы. 3 кешене эш менән тәэмин иткән. Бұл ауыл бүтүп баратып килешмәйм. Чөнки авыл үсә. Шул юл гына юк инде безнең авылда. Юл күпердар матур булһа, яшәргә булыр иде. Яңа гаиләләр, яшь гаиләләр дә бында ынтылыр иде. Чөнки тыныс авылда үзендә матурлап бакса тирән карап яшәргә була. Ага салып, йортта халарга шарттар бар. Төпкеле башкорт авылдарында үз эшеңдә асу, халыкты эш менән тәэмин итү мәсьәләһе гәрәй кыпсактарның 3нче йыйынында ла каралды. Әмма ерле халык өчен ул һаман да көз җиткеһез булып кала. Гомер бакый агас эше менән шөгыльләнеп яшәгән халык хәзер дә урман кәсепләрен тергезергә теләй. Әмма авылга терелеп торган урмандардың федераль мөлкәт булуы мөмкинлекләрне сикләй. Учалы районда фермерлар күмер эшләйләр. Хаталар Казахстанга кайдалар эшләйләр, менә шул нидә тоже була нитергә. Эшләргә. Килеп карап китегез заводтар анда нидә? Например, менә фермерларга мин предлагаю шул нидә. Күмер эшләргә урман күп, кайын бар, имән бар, нимәнән эшләргә була. Выгодны шул эште. И эш асыла бит инде. Авылдың бүген мәсете булмаһа ла касандыр хатта мәдрәсәһе лә булган. Бұның бұрынғы исеме Муска ауылы. Ялан яптарында тау Муска әйтеп тәйріті. Шул құлыма ошы Үмітбай Муска ауылының бик бұрынғы зур мәдрәсәһендә язылған бір кулязма келіп элеккәйне. Ул 1828 елда язылған. Белорет районының хатта бүткән хәзерге вакытта Бакыяр ягындагы күйік ауылдарында бер кешеләр тормай ауылдагы бұрынғы мәсет һәм мәдрәсә бинаһы исән тора. Шуның башына менеп шунан кулязмалар эзләп алып кайттым вакытында. Шуңа күрә бүләктәрнең тарихын яхшы беләм. Менә бу мәдрәсә бунда мәсет кенә түгел, ә мәдрәсә дип әйтәм, чөнки китапта шулай дип язылган. Димәк, мәдрәсә булгас, ошо якын тирәләге авылдардан ир балалар килеп, монда олы уку укыгандар булып килеп. Өметбай авылы яшь булһа ла уның тамырдары тәрән. Уның язмышы ошо ердә яралган ир азаматтар кулында. Силәбе өлкәһенең Агап районы үзәгенә 1902 елда нигез салына, 1910-1917 елларда генераль штабтың казактар бүлеге начальнигы генерал-лейтенант Павел Агапов хөрмәтенә авылды Агап дип атайлар. Бүген бундагы халыктың 6%-ын башкортлар тәшкил итә. Агап районы биләмәһендә 20нче буат башында 2 мәсет эшләгән. 30нчы елларда улар емерелә. Совет заманында мәсет турында һүз дә булмай. Тик 2001 елда гына Агап авылында мусулмандарга рәсми рәвештә намаз укуу рөхсәт ителә. Тәүле бидан шу барактан бер бүлмәлә үтә, как молельный комната бинде, шунда укый торган. Беренче мәсет алды. Шуннан бер 5-6 ел үткәс, Әбеләз дигән 9 сакрымында татар авылы, шунда халдар мәсет. И 3 ел там назад Южный дигән поселокта казактар халдар тоже. Алар частный мәсет. Хәзер Агап районында 3 мәсет инде. Абдрахман Насырьянов Әбьялил районы Әбделмәмбәт авылыннан. 1930 елда Себергә хөрелгән указлы мулла Габдулхак Сөләймановтың ияне. Атай мәрхәм шунда мулла булып нитте. Ул Атай Әбьялил районында 20-нче елда указной мулла булып нитте. Ана раскулачение башталган инде. Северам кайдап китеп шунда не, ну как 58-я статья инде юк булды. Атай мәрхәм ошо якка касып келип, городта магнитта эшләп, онан Агапта шунда карьерда эшләп, һуш алдынан 39-38 ел ошонда нигез алып бәләкәй генә Агапта. Абдрахман агайдың атаһы Габделхамид Насырьянов кәстән өй һала. Себер хөргәндәреннән имен кайткан тугандарын үз эргәһенә йыя. Вафат булганса Агаптың бөтә мусулмандарына ислам дине нигезләрен күндерә. Йортында намазлар узгара. 60-нчы елы он бурап килде Бирьян районынан Харага тигән авылдан. Шуны 62-нче
ел төдеп, шунun залында инде мана ошо мәчет перестройка туккан сөйләсем, юма мәүлид намаздар шунда укылды. Агаптан атай мархумның үйендә инде. Дини тәрбияләү үткән Насырьяновтар гаиләһенең һәр агзаһына ла намаз мотлак. Яшьтәр гарәп дәресләренә йөри. Яшьләрде лә укытабыз. Былтыр, быел үткәрдек яшьләрде. 5-6 13 яшьтән балалар укыйлар. Летний лагерьдә бит шуны укытып алар тоже инде баштанып бирәләр. Балаларга исем кушабыз. Сабый гараптан килерләрдәм дә баса. Нигахтар үткәрәбез. Булай сабыйны Коръән тар укытып шулай дип постоянно шул. Указлы мулла Габдулхак Сөләймановтың гаиләһе туздырылһа ла, уның варислары ата-бабалары асылына тогыры. Динде бер касанда ташламаган улар. Бик сагына торган бер ирдә кызык башкортса дигәнде ишетергә, күрергә безгә кызык була торган. Газета, журналдар әллә тиктем алдырып булмай. Менә мин быел Башкортстан гәзитенә язылам дип, тәки языла алмадым. Мәсет булуы Агап районы башкортлары өчен бик мөһим. Улларга урын бар, яшьтәр килә, аларның гайна балалар, кызлар килә, нидер шул дингә ылкан кызлар. Ушында Агап районында бөтен хатын-кыз Коръән укый. Монда назан халыктар юк. Коръән укыйлар. Менә Коръәннәр монда мәсәттә безнең хатып алып кына тора, Коръәннәрнең янынан китаптар килеп тора. Бер бүлмәне мәдрәсә итеп коргандар. Катын-кызлар бында аднаһына 3 тапкыр гарәп телен өйрәнергә йөри. Әсәһенән башкортсала, гарәпсәлә өйрәнгән Сания Түләбаева Агап районында яшәгән милләттәшләренең балаларына башкорт телен өйрәтү өчен күп көч сала. Бала сакта ук кеше үз милләтен таный ди ул. Заведующий снарядный килегдәр, монда балалар күп килделәр. Килде, балалар һидәште. Мин дә башкорт дип бетәлә кул күтәрә баштаннар куадылар. Бүген Агап районында башкорт теле укытучысы юк. Сания Түләбаева район хакимияте менән башкорт телен укыту турында һөйләшү алып бара. Шәхес культы вакытында кыйырһытылган, әмма һынмаган нәселдең варислары кайда гына яшәмәһен, үз асылын хаклап, милләттәшләренә рухи терәк булып гомер итә. Бөйük Рус язучысы һәм бар дөньяга билдәле философ Лев Толстойдың хәзерге Хамар өлкәһе борынгы быҙаулык өйәҙенә килеп ҡымыҙ менән дауаланыуы Хамар башҡорттары тарихына сағы ваҡиға булып яҙылған. Күренекле аҡыл эйәһе Лев Толстойдың донъяуи ҡараштарына башҡорттар нисек йоғонто яһаған икән. Киләһе яҙмабыҙ Лев Толстойдың эҙҙәрен һаҡлаған башҡорт ерҙәренән әҙерләнде. Лев Толстойдың Быҙаулыҡ, Николаевка, Боғорыслан өйәҙҙәренә килеүе тураһында Хамар өлкәһе Алексеевка районы Патровка ауылындағы бай йөкмәткеле музей һөйләй. Уның Тананық буйындағы һәм Мочалағы бибик утарҙары урынында иҫтәлекле таҡтаташ, стеллалар ҡуйылған. Графтың утарҙары Моратша ауылынан 10-12 саҡрымда ятһа ла, ул тәү килеүендә 1862 йылда бөгөнгө Глушица районының Моратша ауылында туҡтала. Ул тәүҙә башҡортларға килгән. Ошо Моратша ауылында. Иҫләр, менә беҙҙең ҡартайлар иҫләйләр ине. Беҙҙең башҡортларда ҡыҙлар яҙ ваҡытында сәхәрәгә сығырға шундай йола бар. Граф Лев Николаевич Толстойдың баяғы балалары, ҡыҙлары ҙур теләк менән башҡорт ҡыҙлары менән сығып, сәхәрәгә аралашҡандар, уйнағандар бит инде, башҡорт көйләрен, моңнарын анда бит инде сыҡҡасалар уйыннары бит инде, ҡыҙларҙың уйыннары шулар менән бергә ҡатнашып, матур итеп йәшәгәндәр инде. Икенсе тапҡыр Лев Толстой Хамар башҡорттарына тик 9 йылдан һуң ғына килә. Тучков алпауытынан 2500 дисәтенә ер һатып ала, шунда ғаиләһе менән йәй көндәре йәшәр өсөн утар төҙөтә. Һәм 20 йыл эсендә барлығы 10 тапҡыр башҡорттарға ҡымыҙ эсергә килә. Асыҡ күңелле, үҙе менән тиң күреп аралашҡан, бер хәйләһеҙ, аҡыллы һәм ҡоштай ирекле башҡорттарҙы ныҡ оҡшата. Уларҙың шул тиклем ерҙәргә хужа булып та, ҡомһоҙ булмауҙары, барына күнеп, көр күңел менән йәшәүҙәре хайран итә. Нәҡ башҡорттар менән аралашҡандан һуң ул, Ильяс, кешегә ере күп кәрәкме әҫәрҙәрен яҙа. Беҙҙә ҡымыҙ яҫап, Моратшала, аңа ярҙам итеп биргән Нагимов Мөхәммәтша булған. Ул Лев Николаевич Толстойдың баяғы бибик утарында, баяғы атларын Лев Николаевич Толстойдың көтіп, ҡатыны ҡымыҙ яҫап, эшләгән инде, шунда йәшәгәндәр инде, руслар арасында.
Лев Толстойдың икенче утары Кәрәлек Моратша авылына якын урынлашкан. Улы Бибиков башкортчалап әйткәндә Бибик утары дип атала. Язучының өе менән янәш кымыз бешүсе Моратша башкортының да тирмәһе урын ала унда. Мөхәммәтша Нәгыймов көрәшче була. Бер көрәштә улы нык имгәнгәндән һуң вафат була. Язучы башкортларга килмәй башлагач та Мөхәммәтша Нәгыймовтың катыны һәм улы Габдрәшитте Ясная Полянага кымыз эшләтергә сакыртып ала. Графтың Хамар башкортларына килүе турында рәсми документларда Кәрәлеккә килгән дип языла. Әмма Хамар өлкәһендә ул мәлдәге Быдаулык өйәдендә Кәрәлек исемле авыл булмаган. Безнең елга Кәрәлек. Ул авылның бер осын шул Кәрәлек Моратша дип баягы ниткән йөргәннәр инде шул. Моратша инде, ул Моратша авылы, Моратшаның кешеләре, аның менә язган әсәрләрендә шуларның геройлары шул Моратшаның кешеләре. Даланы без өнһөз дисәк тә ул өнһөз түгел. Бер туктаусыз искән каулан елдәр шул замандың шаңдауларын тарата. Хамар башкортлары ата-бабаларының бөек язучы менән аралашуы, башкортлар язучысының язмышында зур роль уйнауына ифрат горур. Бөек рус язучысының әсәрләренең прототиптары Лев Толстой менән аралашкан башкортларның варислары улар. Сетилдерде яшәгән кардәшләребез менән таныштыруды дәвам итәбез. Урта Азия республикаларында башкортлар байта. 1902 еллардан башлап улардан күбеһе Башкортстанга яшәргә кайтһала, балалары, ияндәре дөньяга туган йөрде ташламагандары ла бар. Шундайдардың бере Үзбәкстандың Какан калаһында яшәй. Безнең язмабыз герое Яңавыл районының Ташлы елга авылында туган. 14 кенә яшендә әсәйһез калып, үгәйенә кулында яшәй алмай Үзбәкстанга сыгып китә. Бар аңлы гомере унда үткән, әмма ул бер вакытта ла йөрәгенә Башкортстан дигән илде юймаган. Менә минем авылым Башкорт авылы. Күрше авыл татар авылы, безнең Истәр дигән. Ә менә бу хатынның авылы яртысы башкорт, яртысы татар. Алар беләләр, бу як татарлар, булар башкортлар. И притом мин якын тирәдә бөтен авылларны беләм. Бу татар авылы, бу башкорт авылы, бу аралаш. Ә без барыбызда даже шул дәрәҗәгә җитеп барган, менә әтисе, хатынның әтисе. Документлары бар аны, башкорт. Ә булар татар язылган барда. Ул вакытта шулай була. Кем ничек сөйләшсә, шуның тел буенча язганнар. Башкортстанда вакыйгаларды күзәтеп барам ди ул. Бигрәк тә уны авылдашларының, якташларының үз милләтен танымавы борсый. Ата-бабалары без уран башкортлары дип әйтеп калдырган халыктың, бер урамда ялан тәпә йөгереп үскән тистердәрдән аз гына вакыт, 30-40 ел эчендә үз асылын югалтуы мөмкинме? Әллә ул сәясәтме? Башкортлыкты хаклап калу өчен Башкортстандан ситтә яшәү кирәкме икән? Мин башкорт. Но проблема в том, что Башкирия үзенең татарча сөйләшә торган башкортларын минемчә признавать итми. Мин аны сиздем. Яңа авылда мин башкорт дисәм, тукмарга итәләр. Тагын мин иптәшем, әнә мин сезгә адрес биргән идем, профессор Хайретдинов, Альфат Фазлетдинович. Без аны ватанына бардык. Син каян диләр? Яңа авылдан. Мин әйтәм, мин яңа авылдан башкорт. Какой такой башкорт яңа авылда диләр? Понимаешь, аны шулай итәләр. Атаба башкортларының акрынлап ассимиляциялаша баруын ул үзенсә аңлата. 60 елга кадәр безнең Уфа белән связь юк иде, яңа авыл. Только почтовый йөри иде. Безгә Казан якынрак иде. Безнең бөтен яхшы укучыларыбыз, сез ана хәбәрегез бар. Күп җитәкчеләр Татарстанда башкортлар, Башкортстаннан барганнар. И мәдәният илләре, культура эшләре шунда эшлиләр. Ул инде нәрсә дип әйтергә була, Башкирия бик зур бит ул. Ул үзенең нисен кадеренә җитмәгән вакытында. Гомер буе укыным, һаулыгым насар булуы аркаһында югары белем ала алманым. Әмма янем кыл өстендә торганда ла мине балаларыма кирәкмен. Сит ердә улар минһез ни эшләр дип яшәргә тырыштым ди ул. Сәламәт тормыш алып бара, Башкортстанга яй көндәрендә 30 ел кымыз эсеп дәваланырга кайтып йөргән. Балалары ла яйгы каникулларын һәр сак Яңавыл районында узгарган. Отец меня здесь вот родилась, он меня возил сюда в Россию, в Башкирию, бабушки в деревню. Тошилга, это дедушкина деревня Тошилга, а Актиял это мамина деревня. 3 месяца каникулы всегда я была там. Тылым там, андачыкты тылым.
Ашап үсеп туйган ердәне тауып үскән ил яхшытай халык мәкале. Балалар хакына, сит ердәрдә тамыр ебәргән ияндәр хакына милләттәшләребез ят ердәрдә калырга мәҗбүр. Кайда гына яшәһәләр дә үземнең фамилиямды йөрөткән 16 иянемдә бабалары исемен горур күтәреп яшәгән башкорт булып калгандар ти язмабыз герое. Башкорттар тапшыруның электрон архивын sw.tv.rb.ru сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-73-92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсатлы бар. Уның адресы bashkorttar.tv. Әлегә тапшыру тамам, киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз, дөньяны башкортса карагыз.